өчен җырлыйм, сезнең өчен, сезнең өчен янып көямен. Шатлыкларым бар да сезнең өчен, хәсрәтләрем җилгә сөйләрмен. Күңел күгем аяз, җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр насыйп булсын тагын тагын да. Күңел күгем аяз, җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Ну, я вижу, вы сегодня реально амбассадоры Сабантуя. Который раз вы уже на нем? Ну, в Москве конкретно я первый, потому что приехал учиться, первый курс закончил, а у себя в городе был несколько раз. Ты сегодня где-нибудь участвовал уже в играх? Нет, мы только очень внимательно смотрели за ходом происходящих событий на ковре. Очень увлекательные схватки были. Вот мы как раз туда и шли, чтобы посмотреть финальные схватки. Так, а, молодой человек, вы обошли ярмарку, что-нибудь купили себе? Пока нет, кстати. Хочу купить чак-чак. Если вы из Астрахани, почему у вас флаги Татарстана? А вот у нас есть. Флаг астраханский, вот даже тюбетейка. Но душой вас тянет к татарам, получается, к Татарстану прям, или как? Да? Вы знаете татарский язык? Я конкретно учу сейчас при помощи своих друзей. Ярый, без яхшы беләбез. Менә дусым белән бездә свои диалекты. Без с Астраханской области, миндә больше ближе Казанныкы. Анарда прям астраханский ул, а по нему даже видно то, что ул астраханский татар. Миндә родословная китә Волгоградская область, аннан Саратовская область или Самарская, мы, и аннан уже Казан, Казаннан. Так, мы ждем астраханский диалект, давай. Астрахан татар теле бераз отличается. Кайсы сүзләр бездә бар, сездә Казанда юк. Вот бездә бар сүз мадур. Мадур помидор аталады, бездә мадур. Сездә помидор помидор булады. Да, бездә шундый сүз бар. Ведро татарча сездә Казанда чиләк, бездә бидрә. Картошка Казанда ничек булады? Бәрәңгеме? Менә бездә картуп. Ну, бераз урысча как его, русифицированный сүз, картуп. Вот. Так, давайте с каждого по одному прилагательному, описывающему сегодняшний Сабантуй. Матур. Уш китмәле. Здравствуйте. Здрасте. Как проходят соревнования у вас? Да, нормально, хорошо себя чувствую. Вот, пошел, это прошел финал, сейчас буду в финале бороться. Вроде чувствую себя хорошо. А вот у вас на каждом Сабантуе проходят такие соревнования? Да, каждый год и, не, и в разных местах, в разных регионах, как говорится, и бывает так, что в один день может быть там 2-3 сабантуя. Вот что вы скажете? Какова тенденция развития вообще такого вида спорта вот из года в год? Это какие-то изменения? Да, конечно. Каждый год проводятся чемпионаты мира, чемпионаты России, чемпионаты Европы, Кубок мира, Кубок России. То есть каждый год это уже как-то на профессиональном уровне, на международном уровне проходят большие такие соревнования. Ну, получается, интерес не спадает, только возрастает с каждым годом. Да, конечно, молодежь подтягивается, уже как бы с других видов уже подтягиваются ребята, понимая, что как бы, ну, интересный вид борьбы и, как говорится, молодцы. То есть видно, что вот они вот, как вам сказать, настроены, как говорится, на хорошее, то есть на позитивное и стараются, в общем, ну, я вижу. А такой личный вопрос. Вы в прошлом тоже спортсмен? Да, в этом виде спорта я уже очень давно являюсь заслуженным мастером спорта. Нам сегодня повезло. Несчитанное количество я не считал. Я выиграл очень много, я не считал. А потом куда вы деваете баранов этих? Ну, продавал, как говорится, если прямо уже откровенно, уже на мясо, ну, вот, ну, на стол, на праздник. То есть отмечали с семьей, с друзьями. Вот, на праздничный стол, скажем так. А тару вы свою не собирали, получается? Не, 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 я и лошади выиграл, я тоже бесчисленное количество выиграл. У меня, можно сказать, табун уже был когда-то. А какие вообще призы дают за победу? В основном деньгами, то есть, ну, конвертами. Вот. А и бывает, ну, в разных местах, где-то там лошади дают, ну, деньгами, где-то там какими-то там, скажем так, техникой, то есть, ну, там всякие там холодильники, там раньше вот так, я помню, давали, стиральные машины всякие, ну, вот как-то так. А сейчас уже как-то более уже цивилизованно, сейчас уже просто деньги. Это же выгодно, правильно? Стиральную машину тащить не надо, только деньги. И покупаешь то, что тебе хочется, правильно? Ну, вот как-то так. Хәерле көн, хәерле кич. Кәефләрегез ничек? Сабантуй ошадымы? Кәеф бик әйбәт, әллә инде үзебезнең милли бәйрәмебездә кәеф ничек булсын. Күтәренке, Аллага шөкер, бик әйбәт. Сабантуй бик матур, әле беренче тапкыр бу урында име. Шундый оештыру бик әйбәт, миңа бик ошады. Халык бик яратып карый. Яңа җир, яңа урын. Гомумән, оештыручыларга бик зур рәхмәт, бик матур бара. Менә мондый Сабантуй чаралары сезне балачакка кире алып кайтамы? Әлбәттә инде, ул безнең үзебезне белә башлаганнан бирле шул хатирәләрне иң беренче алып кайтучы бәйрәм ул Сабантуй. Әлбәттә инде. Балачактан шушы җыр-моң, керәш, менә шушы уй-хисләр әлбәттә балачакка алып кайта. Ә менә Мәскәү яшьләре сезгә ничек? Сез карадыгызмы безгә? Гомумән мин яшьләргә карашым начар түгел. Менә яшьләрне инде бераз гына ничектер яшьләр андый, яшьләр мондый дигән булалар. Ләкин алар миңа бик ошый. Менә үзебезнең җыр-моңга тартылабыз, бәйрәмнәренә тартылалар. Шуңа күрә безнең алда киләчәгебез бар. Телебез, моңыбыз, шушы Сабан туебыз булса, милләтебез бетмәс булыр димен. Рәхмәт бик зур сезгә. Бик зур рәхмәт, бәйрәмнәр белән. Мин үзем Горький өлкәсеннән, Нижнийдан. Сез Сабан туйда ничәнче тапкыр? Алла Сабан туенда инде миңа күп ел инде, күп еллар миңа. Вот Сабан туйларында еш булам мин, Сабан туйларында Нижнийда да булам, Мәскәүдә дә булам. Бу җирдә Сабан туйларында буламын. Менә бүгенге Сабан туй башкаларыннан нәрсә белән аерылып тора? Бу беләсезме, бу менә яңа ибадәт йорты ачылу тантанасына. Шуның белән аерылып тора ул. О, чөнки ни дисәк, менә бу җирдә менә безнең илебездәге төрле конфессияләрнең э, ибадәт йортлары салынырга тиеш, иншалла. Вот. Шунара күрә бу шуның белән әһәмият аерыла. Сезгә бүген монда ошады? Әлбәттә, Сабан туе ул бәйрәм. Танышларны, кардәшләрне күрдек. Тагын иманнарыбызны яңарттык, бер-беребез белән сәламләштек, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Шусы зур бәйрәм. Ә сез менә бәләкәй чакта Сабан туйларга йөргәнегез бармы соң? Әлбәттә, Нижнийда безнең Сабан туйлары үткәрелә иде. Безнең менә үзебезнең авылларда, атим, это, безнең это, Сергач районында, Красный Октябрьский районында үткәрелә иде, Уразовка дибез инде. И Пильнинский районында безнең шул кайсы менә безнең татарлар в основном компактный торалар. Бу була северо-восток, юго-восток Нижегородской области. Без Чувашиягә якынрак. Чувашиянең теге ягында Татарстан инде. Без Сураның бер ягында, Чувашия Сураның теге ягында. Вот шул җирләрдә безнең сабан туйлары була иде. Вот мин үземне белгәнне берлатыйм. 70-нче, 80-нче елларда, 90-нчы елларда сабан туйлары һәрвакытта үткәрелә иде. Пока немного, не профессионально занимаюсь, но сначала 12. Потом будет больше в следующем году. Это, получается, ваше первое выступление в этом году, да? Да, конечно. А что вас вдохновило начать этим заниматься? Ну, посмотрел, как другие люди это делают. То, что нужна большая воля, сила, взрывная такая энергия. Поэтому тоже вдохновил это сделать. Как долго вы тренировались? Да не, вот сейчас вот просто подошел и решил, да. Без разминки, конечно, меньше получилось, но все же, да. На следующий год, получается, мы вас ждем в этом же месте, в это же время, правильно? Да, обязательно. Как вам сегодняшний Сабантуй в целом? Очень нравится, дружелюбно, приятно. Мы сами из Астрахани родом, поэтому будем, ну, рады посетить, получается, Сабантуй, который устроили наши братья-татары. Я сам ногаец, татары нам родственный народ, так что это очень большое спасибо за гостеприимство. А на вашей родине уже был Сабантуй? В Астрахани, да, был в прошлом году тоже федеральный Сабантуй. Радушно ну, мы приняли тоже всех из разных республик, отдаленных уголков нашей страны. Сегодня мы были на татаро-башкирском Сабантуе, семейном фестивале дружбы и единства. Ждем вас дальше 5 июля на московском Большом Сабантуе в парке Коломенский. Ждем вас в штабе татар, на канале на ютубе штаба татар. Ставьте лайки, пишите приятные комментарии, которые мы читаем. С вами была Алина Хасаншина, большая звезда, широко известна в узких кругах.